Qozанда Ринат Гайсинны соңғы юлға озаттылар. Ол Донбасс халқын саклау бойынша махсус операция вакытында батырларча һәлак булды. Qozanda Россияның каһарман офицеры белән хушлаштылар. Подполковник Ринат Гайсин Донбасста махсус операция вакытында һәлак булган. Ул илебезнең үз халкының киләчәген яклап бурычын батырларча үтәде. Хөрмәтле кешенең, офицерның гомере зелде. Ул улы җанлы, намуслы, фидакарлык үрнәге иде. Андыйларны табарга кирәк. Киң күңелле, һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер кеше. Хезмәттәшләре өчен ул мәңгегә ватанга фидакар хезмәт итү үрнәге, чын остаз, иптәш булып калды. Ринат Гайсин Казан танк училищесын, Санкт-Петербург хәрби академиясын тәмамлаган, Дөнья Кавказда хезмәт иткән. 20 елдан артык ил мәнфәгатьләрен фидакарлашып яклаган. Соңгы елларда Татарстанның хәрби частьләренең берсендә хезмәт итә. Вечная память, вечная слава. Аңа мәңгелек дан, арабыздан иң яхшылары китә, үз җилкәсе белән башкаларны саклап алга барды. Офицерны Курган зиратында Бөек Ватан сугышы һәм хәрби хәрәкәтләр ветераннары аллеясында хәрби дан кануннарына туры китереп җирләделәр. Ринат Гайсин мужество, батырлык орденына тәкъдим ителде.